холса Қозан шәһәре шул ук вакытта Татарстан Республикасы сүзләрен ишетү белән һәркемнең күңелендә горурлык хисләре уяна торгандыр. Менә шәһәребезнең исеменә килгәндә, ни өчен Қозан дип атаганнар? Юсупов дигән язучы. Ул инде Каз үләненнән алынган. Менә шулай итеп аның төрле Кайын дигән сүздән алынган дигәннәре дә бар. Ничек уйлыйсыз? Кабан күлендә хәзинә булган микән? Шәкертләр карап утыра торган булганнар Казанга, Кабанга һәм алар уйлаганнар инде. Әгәр дә без бу хәзинәне тапсак, 10 ел, 15 ел мәдрәсәдә укырга да кирәк булмый. Шул хәзинәне эләктерәсең дә, шул хәзинә бәясенә торырга мөмкин дип. Иң матур урам, иң кызыксындыра торган урам бу инде Каюм Насыйри урамы. Иске татар бистәсенә алып чыган миналарны. Хәйрле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Тиздән 30 август. Димәк, зур әһәмияткә ия бәйрәмнәребезнең берсе Татарстан Республикасы һәм шәһәр көне якынлаша. Бүгенге тапшыруыбыз гүзәл Казаныбызның тарихы хакында булыр. Аның белән безне экскурсовод Лена Тябин таныштырыр. Хәерле көннәр, исәнмесез Лена ханым, хуш килдегез. Исәнме Гөлүсә? Исәнмесез телевизор караучы дуслар? Сезне күрүебезгә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт чакыруга. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Лена ханым, әңгәмәбезгә күчкәнче, мин инде башта Казаныбызның матурлыгына соклану балыйга дип тәкъдим итәм. Бергәләп сюжет карап үтик әле. Әйдә бар экранга. Әйдә. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Тукайның бу сүзләрен куәтләп, шал тарихлы, гүзәл, мәшһүр башкалабыз дип дәвам итсәк, шагыйрь әйткәннәргә һич тә каршы килү булмастыр. Шанлы дисәк, Казаныбызның бөек үткәне күз алдына килә. Серле дейбез икән, Казан тарихы чыннан да серле бер пәрдә белән капланган сыман. Елдагыча 30 август көнне Казаныбыз һәм Татарстаныбыз шәһәр, республика көннәрен билгеләп узачак. Әлеге бәйрәм барыбыз өчен дә зур әһәмияткә ия. Чөнки безнең һәрберебезне яшькә, һөнәргә һәм кызыксынуларга карамыйча шәһәребезгә мәхәббәт, аның язмышына битараф булмавыбыз берләштерә. Бу елны да казанлыларны бер кочак чаралар, күңел ачу, уку-укыту проектлары көтә. Быел да шәһәр көне бәйрәм салюты белән тәмамланачак. Нинди матур, гаҗәеп шәһәрдә яшибез, шулай бит? Әйе, менә мин дә карап тордым да, Бик соклангыч. бик соклана торган безнең Казаныбыз. Һәм әйтеп үткәнемчә, инде тиздән иң күркәм бәйрәмнәребезнең берсе якынлашып килә. Һәм миңа калса, Казан шәһәре шул ук вакытта Татарстан Республикасы сүзләрен ишетү белән һәркемнең күңелендә горурлык хисләре уяна торгандыр. Менә шәһәребезнең исеменә килгәндә, ни өчен Казан дип атаганнар? Ул исем ничек барлыкка килгән икән? Менә экскурсовод буларак инде миңа моны тирәнрәк өйрәнергә туры килде һәм төрле версияләре бар. Иң беренчесе Казан. Бу ландшафттан географик урынына карап, Казан да урнашкан бит инде бер яктан су, икенче яктан аның тау. Менә Казан һәм чынлап та килеп утырган кешеләр үзләрен Казанда шикелле хис иткәндер. Тагын безнең әле алтын Казан дигән шундый тагын бер сөйләм бар. Алтын Казан ни өчен? Бу инде риваятләргә килеп тоташа. Шулай ук Казан дигәндә безнең Гомәр Саттаров, ул телче галим, Каз дигән сүздән алынган, монда Каз кабиләсе яшәгән. Тагын бер язучы Юсупов дигән язучы. Ул инде Каз үләненнән алынган. Менә шулай итеп аның төрле Кайын дигән сүздән алынган дигәннәре дә бар. Шулай әгәр дә өйрәнеп тирәнгә кирип китә башласак, миңа үземә
Казан ул безнең менә Казанлыкта, Шыкырда урнашкан дигән мәгънәдә. Инде легендаларга килсәк, риваятләргә килсәк, алар берничә Алтын Казан, Алтынбек дигән бер егет, ул Габдулла ханның улы, үзенең хезмәтчесен Казан туттырып су алырга җибәргән. Казан алтыннан булган. Авыр булгандырмы? Җиңел Булгандырмы? Аягы тайып киткәндерме? Бу Казан суга барып төшкән һәм елганы Казан су дип атый башлаганнар, чөнки бу Казанны ала алмаганнар, су алтынланган шикелле булган. Әле операда бар бездә. Аннары Кайный Казан дибез. Бер риваят буенча шулай сөйлиләр. Кайда яңа шәһәрне нигезләргә. Менә сихерче булай дигән, сез менә шушы Казанны алыгыз да, ул Казан кайда утсыз кайнап чыга, андагы су, менә шул җирдә сез шәһәр куягыз дигән. Менә шулай итеп кайный торган, утсыз кайный торган Казан шушы урынны тапканнар. Тагын бер кызыклы риваят, ансы инде мәхәббәт белән дә бәйле. Менә теге Алтынбек булгандырмы, аның хезмәтчесе булгандырмы, бер егет, ниндидер гаскәри егет булган ул, су буена төшкән, Казанын алган да су алмакчы булган. Су алганда күзләрен күтәрсә, икенче якта шул хәтлек матур бер кыз басып тора икән, Казанын төшереп тә җибәргән. Менә шундый риваятлар алар бик күп, аларның кайберләрен экскурсия вакытында сөйлибез, кайберләрен инде менә балалар белән узсаң экскурсияны, балалар әле үзләре дә фараз кылып, үзләре дә бу турыда сөйли алалар. Һәм менә минем үземә шундый гыйбарә, шундый әйтем искә төшә, бабаем әйтә торган иде, бик булган кеше турында. Ул кар өстенә Казан асып, сусыз шулпа пешерер. Күз алдына китерәсезме, ничек менә бу инде теге кайный торган Казанның, сихерченең Казанының ниндидер бер кайта авазыдыр дип уйлыйм инде. Казан кайный минем өчен хәзерге Казан белән дә бәйле. Чынлап та кайнап яши хәзер Казан. Менә шундый риваятлар. Менә шул вакытта Кабан күле белән бәйле риваятлар да бар бит әле. Менә ничек уйлыйсыз? Кабан күлендә хәзинә булган микән? Кабан күлендә хәзинә булган микән? Бу турыда сөйләшә башласаң, чынлап та инде шул явыз Иван вакытларына барып чыгабыз. Ул бит инде риваят буенча шушы Казанны алганнан соң бөтен сәүдәгәрләр, байлар үзләренең акчаларын, үзләренең байлыкларын Кабанга ташлаганнар. Бөтенесе бер җиргә ташлады микән алар? Алар төрле җирләрдән ташлады микән? Шуңа күрә дә бу чынлап та риваят кенәдер. Чөнки безнең Кабан үзе бик тә Үзе бер хәзинә бик тә матурга матурланды хәзерге вакытта. Һәм чынлап та рәссамнарның да, композиторларның да, шагыйрьләрнең дә игътибарын ала. Илһам чыганагы булып тора. Нәкъ шулай Тукайда бит инде үзенең Болгар кунакханәсендә торганда тәрәзәсе Кабанга чыккан һәм Пишән базары дигән поэмасында да ул Кабан турында яза, аның Кабан күле турында шигырьләре дә бар. Һәм шундый Касимия мәдрәсәсе Кабан күле буенда гына ул. Менә ул нәкъ шул шәкертләр турында яза. Шәкертләр карап утыра торган булганнар Казанга, Кабанга, һәм алар уйлаганнар инде. Әгәр дә без бу хәзинәне тапсак, 10 ел, 15 ел мәдрәсәдә укырга да кирәк булмый. Шул хәзинәне эләктерәсең дә, шул хәзинә бәясенә торырга мөмкин дип. Әле бит безнең Казанлылар Америкадагы белгечләргә дә мөрәҗәгать иткәннәр. Әгәр дә сез менә шушы хәзинәне тапсагыз, бөтенесен үзегезгә бирәсез. Ләкин бу хәзинәне табыр өчен Казан күленең төбен чистартырга кирәк булган. Эзләп караганнар, ләкин тапмаганнар. Хәтта бит әле бу хакта фильмда төшерелде. Бик кызыклы фильм. Хәзерге яшьләрнең, хәзерге халыкның, хәзерге кешеләрнең менә бу риваятләргә, Кабан турында тарихларга үзләренең айрым карашында чагылган. Бу инде миңа калса Казаныбызга тагын да бер ниндидер сихрилек шикелле. Чынлап та, чөнки менә бигрәк тә туристлар белән эшлибез бит инде. Хәзер инде 3 миллион
Турист дип 30-нчы елларга 5 миллионга җитәргә тиеш бу туристлар саны. Турист нәрсә карый ул? Турист карый матурлыкны, турист карый кемгәдер агач күрергә кирәк, кемгәдер су күрергә кирәк. Һәм бигрәк тә шушы Кабан күле буйлап хәзер аның инде ярларында бик матур ландшафтлар Кабан күле буйлап йөриләр, бигрәк тә анда фотога төшәргә яраталар. Һәм bu нәрсә үләнне дә сырыйлар алар, андагы үрдәкләр дә бик кызыклы бит әле. Ул үрдәкләрне дә сырыйлар. Бу бер җирдә дә күрелмәгән, каян килгән бу үрдәк, чоңгы дигән үрдәкләр икән алар. Алар үзләренә бер безнең теге татар үрдәкләре түгел дип әйтим инде. Менә шулай итеп сорау бирәләр, сорауга җавап бирәсең һәм Казанның матурлыгын менә булай карагыз дип кенә түгел, аның эчтәлеге белән, әйберләрнең эчтәлеге белән, тарихның эчтәлеге белән шулай итеп аңлатырга, күрсәтергә тырышабыз. Менә Казаныбызның 1000 еллык тарихы бар дип әйтәбез. Менә бу соннар ничек билгеләнгән икән? Монда ниндидер төгәлсезлекләр була аламы? Әллә инде бу хак санармы? Менә бу төгәлсезлекләр дигән сүзгә туктасак, төгәлсезлек дип әйтеп булмый. Бу турыда чынлап та бәхәсләр бара инде. Мин бит инде теге гасырда яшәгән кеше 1977 елда Казанның 800 еллык юбилеен устарга теләгәннәр иде. Ул вакытта инде ниндидер открыткалар да чыгардылар, значоклар да чыгардылар, әле аларны табырга була, эзләсәң әйе. Ләкин соңыннан инде ничек инде 77 елда Мәскәүгә әле юк, шуңа әле Казанга 800 елмы. Менә ул ничектер шулай юкка чыкты менә бу идея. Хәзер 30 еллап вакыт узды, 30 еллап вакыт узгач, Казан 200 елга картайып та куйды. Ничек булды инде ул 2005 елда 1000 ел. Менә 1000 ел дигәннән чынлап та бу турда бәхәсләр бара. Фәнни дөньяда да, фәнни яктан да экскурсоводлар, гидлар да бу турда сөйли. Бу турда журналистлар бик сөйләшергә ярата, чөнки чынлап та сенсацион тема. 1000 еллык тарихы аны нәрсәдән чыгарып, иң монда инде шундый бер гамәл, бер монета, бер акчаны тапканнар 930 елга дип. Бу чешский монета, чех акчасы, анда князь Вацлав дип язылган, икенче ягында инде Прага шәһәреннән икәне язылган. Әле аны кайбер галимнәр бу акча түгел, бу ниндидер мөхир, ниндидер печать дип тә атыйлар. Нәрсә икәне билгесез, чөнки әле ул хатын-кыз бизәнүе берсенең төшеп калган бер кисәге булырга да мөмкин. Анда тишеге дә бар аның. Менә шушы монета белән, шушы акча белән Казанга 1000 ел дип билгеләнелгән. Инде галимнәр булай диләр. Ничек инде ул Казанга 1000 ел булырга мөмкин? Шәһәр бит ул шәһәр, ул шул вакытта гына аның үсеше күренергә тиеш. Ничек итеп ул үсешне күрергә мөмкин? Тагын шундый бер фикер бар. Иске Казан дигән шәһәр бар безнең, ул 13-нче гасырда бу Бөек Тау районы Камай авылы Камаева. Иске Казан, анда экскурсияләр дә йөртәләр, анда кызыклы урыннар да бар. Ул иске булгач, яңа Казан 13-нче гасырдан соң төзелергә тиеш. Менә бер караганда бу да дөрес бит инде. Теге монетаны каяндыр алганнар да тотып шунда салганнардыр дип. Бу Благовещение соборы янындагы казылмалардан табылган. Менә кемдер китереп салган гына дигән фикер дә бар. Фаяз Хуҗин, ул безнең археологлар арасында иң дә күп белүче бу казылмалар турында. Ул кызык фикер әйтте. Ничек инде үзенең исеме турында, үзенең галим буларак исеме турында уйлаган кеше мондый авантюрага барыр микән? Каян алырга кирәк ул монетаны? Ничек итеп аны бер кеше белән сөйләшергә кирәк бит әле аны ташларга? Бу бит чын авантюра ди. Чынлап та карасаң, менә бу акча ул бер генә булып чыкты. Бүтән мондый бер җирдә дә, Венгриядә ясалган, изге Вацлав, князь Вацлав белән бүтән акчалары юк. Мин инде шулай ук экскурсантлар бит, туристлар, алар укыган кешеләр интернетка басалар да бүтән мәгълүматны алалар. Менә булай дип әйтәләр, сез моңа ничек карыйсыз, сез моңа ничек карыйсыз диләр.
бит монета белән генә түгел, акча белән генә түгел. Шул вакытта табылган керамика дигәч инде сез теге матур вазаларны күз алдына китермисез. Бу инде чүлмәк кыпылчыклары, савыт сабаның калдыклары, менә аларны җыялар. Укның очларын җыялар, төрле материаллар. Менә бу материалларны һәм Казан Кирмәнне, Кремльдәге табылган агач кисәкләре инде чиреп биткәннәре дә булырга мөмкин. Шунда табылган күмер, шушы археологик эзләнүләр вакытында һәм шушы бөтен предметларны җыялар да анализ уздыралар. Анализа сез бит әйбер алгач карыйсыз, бәясен интернетка кирип карыйсыз, кешеләрдән сорашасыз. Инде бит тә шамаса экспертизага бирәсез. Менә шундый экспертиза уздыралар. Радиоугольный деген, радиоуглеводородный деген экспертиза бар. Күмер кисәкләрен тикшерәләр. Нәкъ менә шушы 1000 елга туры килә бу күмер кисәкләре. Монсын эшлиләр Венада һәм Петербургта. Монда инде безнең Казан галимнәре берничектә аларга басым ясый алмый. Тагын термолюминесцентный деген анализ бар. Монсын менә шул теге керамика кисәкләренә ясыйлар. Анда да монсын инде уздыралар Берлинда. Анда да вакыты белән туры килә диләр. Һәм әлемнә бу кисәкләр алар кулдан эшләнгән керамика һәм гончарный круг белән инде эшкәртелгән. Һәм тагын безнең КФУ Федераль университеты галимнәре дә бу эшкә үзләренең бер катнашын күрсәтәләр. Туфракның яшен күрсәтергә мөмкин икән. Алар почвенный анализ, анда спорлар, андагы ниндидер калдыклардан анализ ясыйлар. Һәм килеп чыга безнең Казанга нәкъ менә 1000 елдан артык. Менә бит нинди кызыклы эзләнүләр барган икән. Димәк, теге безнең Вадим Егоров, Александр Овчинников дигән галимнәре без дип әйтик инде яшьләр күтәрде бит инде бу теманы. Менә алар бәлки чынлап та бөтенесен дә өйрәнеп, яңадан үзләренең фикерләрен икенче якка үзгәртерләр. Экскурсия вакытында чынлап та буларның бөтенесе турында сөйләсәң, хәзер бит бик белемле, бик тә кызыксынучан кешеләр киләләр. Аларга инде теге риваят кенә сөйләп, кем Кызыксындырып булмый шулай бит. Шуннан да менә Казаныбыз гел үсештә, чәчәк ата дип әйтергә кирәк. Менә шул ук туристлар килгәндә сез иң беренче чиратта кайсы урыннарга алып барасыз аларны? Туристларны инде Казан татарның башкаласы, Казанның yüzük kaşı diye beytim, eski Tatar bistesi. Çınlap da bizim Bauman uramı anda jeyevliler için en motor uram, en kızıksındıra turgan uram bu indi Qayum Nasri uramı. Eski Tatar bistesine alıp çıkan minalarını eski Tatar bistesine onlar kübüsünçe bit regionlardan kileler. Onlar Tukayını kübüsü bilip kile, Celilini bileler. Әмнә кем ул Фатих Әмирхан? Кем ул Абдулла Кариев? Кем ул Сахиб Жамал? Кем ул безнең Аппаков, Апанаевлар? Менә кем ул безнең Казаков? Менә ул кешеләр турында нәкъ Татар бистәсе буенча экскурсия вакытында сөйлим. Менә Татар бистәсе дигәннән, анда бит әле шулай ук Казанның иң кыска урамнарының берсе Күнче урамында урнашкан. Хәзер әйтегез шул хакта сюжет карап битик әле. Менә безнең хәбәрчебез әле сезнең белән әле урамга чыгып сәяхәттә кылды. Бергәләп күз төшереп битик, аннан соң инде әңгәмәбезгә күчәрбез. Бик рәхәтләнеп. Иске Татар бистәсе шал тарихлы башкалабызның тарих белән сугарылган нурлы бер пошмагы. Шунысы кызык, шәһәребезнең иң кыска урамы да нәкъ менә биредә урнашкан. Менә без сезнең белән Күнче дигән урамда басып торабыз. Мондагы инде ташлары, урамның ташлары ул заманнан калгандыр дип уйламыйбыз, ләкин нәкъ менә шушындый ташлар булгандыр бу урамда. Күнче кемнәр яшәгән? Сафиян урамында теге читекләр тегүчеләр, башмаклар тегүчеләр яшәсә, аларга бит күн кирәк. Менә күнне эшкәртүчеләр нәкъ Күнче урамында яшәгәннәрдә. Тар гына урам, кыска гына һәм Казан шәһәренең Гиннислар китабына кирмәсә дә, бу
Казан шәһәренең иң кыска урамы. Күнче урамының озынлыгы турында бәхәсләр йөри. Картада нибары 20 метр дип билгеләнсә дә, тарихчылар чынлыкта 112 метр ди. Чөнки ул Каюм Насыйри урамыннан ук башлангыч ала икән. Тик иң тар урам исеме лаеклы рәвештә Күнченеке. Аның киңлеге 3 метр ярым. Әлбәттә, урам җәяүләр өчен генә каралган. Монда торак йортлар сакланмаган, монда торак йортлар юк. Инде күз алдына китерәсегез килсә, бу Каюм Насыйри урамы белән безнең Кабан күле буенда урнашкан Шиһабетдин Мәрҗани урамнарын тоташтыра. Бер башында аның Апанай мәчете булса, икенче башында Касимия мәдрәсәсе. Менә шулай итеп сакланып калган стеналар, сакланып калган ниндидер ул заманның мөхите безне Казанның 1552 елларына алып кайта. Урамчыннан да гаҗәеп мөхитле. Ул туристларның да игътибарын җәлеп итә. Сез дә Иске Татар бистәсе буйлап кичке Кабан һавасын суларга чыксагыз, Күнчене дә урамый кайтмагыз. Шуннан да бик үзенчәлекле урамды әйтергә кирәк. Шундый матур эчтәлекле сәяхәт өчен бик зур рәхмәт сезгә. Менә әйтеп үткәнебезчә, тиздән инде безнең шәһәр көне якынлаша. Нинди планнарыгыз бар? Сез аны ничек бәйрәм итәчәксез? Бу бик зур бәйрәм инде чынлап та. Бу әле аның табигате дә шулай туры килеп тора быел. Кояшы да елмая. Кояшы да елмая, көне дә матур. Мин инде эш урынында булырмын. Туристларны экскурсиягә килергә теләгән кешеләрне кабул итеп, аларны үзебезнең матур, шушы борынгы шәһәребез белән таныштырырмын. Һәм сезне бәйрәм белән, безнең телевизор караучыларны бәйрәм белән экскурсияләргә рәхим итегез. Лена ханым, бик зур рәхмәт сезгә шундый эчтәлекле, мавыктыргыч әңгәмә өчен. Алга таба да сезне тапшыруыбызда кунакта көтеп калабыз. Барлык эшләрегездә дә зурдан-зур уңышлар телибез. Һәм әлбәттә сезне һәм барлык телевизор караучы тамашачыларыбызны якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйбыз. Республикабыз чәчәк атсын, бергә һәм бердәм булыйк. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.